Быел Самара шәһәрендә Нәүрүз урынына яңа бәйрәм узачак. Ул «Без озату» дип атала. Һәм татар җәмгыяте арасында бу чара төрле фикерләр уята. «Без озату», на мой взгляд, это возрождение, можно сказать, наверное, утерянных старых татарских традиций. Мы традиционно на Самарской земле проводили татарский Навруз. Вот. И «Без озату», мне кажется, он должен быть своеобразной заменой и более приближенной все-таки к татарской национальной культуре. Потому что не говори, но Навруз это больше такой среднеазиатский праздник. Ну, «Без озату» яңа бәйрәм булып чыкты инде Самара җирендә быелдан үткәрергә дип. Нинди фикерләр инде әйтәсе килә. Яңа бәйрәм, халыкка дип ул яхшы да бер яктан, икенче яктан караганда бәйрәмне уздырганда нинди без мәгънә анарга нитәбез, салабыз. Без озатуда нинди стержень дип булай әйтергә булыр, шулысы гына миңа ул сорау дип кала. Нәрсәне ул аңлата? Ул, допустим, безнең Нәүрүзне үткәрә идек, табигать уяну дип. Без озатуда нинди шул стержень булыр? Ул беренче сорау. И нинди милли элемент ул без озатуда бар дип. Әмма да бу әйтергә кирәк, татарлар да безне озата, чуашлар да безне озата, барысы да безне озата, руслар да безне озата дип, шул инде безнең балачактан калган инешкә елгага йөри идек карарга дип. Ләкин татарның мәдәниятенә ул нинди аның мөнәсәбәте бар дип, шуны инде айрым дип, ул нәрсә күрсәтә дип, шулысы миңа илдә сорау булып кала. Ләкин ул тузында нигә баргач инде күрербез, бәлки анда нинди дәлилләр булыр, кайсылар кайда әйтерләр, что шунда милли элемент бар дип шул безнең мероприятиедә. Ну, нәрсә әйтәсе килә тагын, без мин белгәнчә Без озатуга да зур күренекле безнең артистларыбыз, җырчыларыбыз Казаннан, Татарстаннан килә. Әлбәттә, ул инде бик тә яхшы, ләкин икенче ягы бар. Без малны, акчаны түгәбез шундый ниләргә, зур күренекле артистларны чакырырга. Миңа калса кирәк, ничектер инде минем фикерем шулай, шул акчаны әзрәк бар бөтен көчебезне дә куярга, үз ниләребезне тәрбияләргә, үз талантларыбызны күтәрергә. Допустим, безнең Самарда ялкынлы яшьлек эшләп килә. Анарга да шулай тагы бер шундый фольклор, ансамбль булса иде, шул көчебезне үз талантларыбызны үстерергә дип, шундый миндә фикер.